Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Müstakil рәвештә өйдә дәваланыргамы, әллә инде табибларга мөрәҗәгать итергәме? Әлбәттә табибларга барырга кирәк. Бу бит уен эш түгел. Белгечләр киңәшен Илдар Сафиуллин тыңлап кайтты. Кем эшләми, шул ашамый. Районда хәзер эш юк. Татарстандагы хезмәт базары турында Рания Абдрахманова. Халыкларны берләштерә торган чара. Ел сайын без катнашабыз, үткәрәбез ул диктантны. И үзебезгә инде бик кызык. Быелгы зур этнографик диктантның үзенчәлеге нәрсәдә? Илгешрәк күреп шул хакта. Татарстанда соңгы тәүлектә 43 кешегә ковид диагнозы куелган, аларның 14-ен хастаханәгә салалар, 29-ы өйдә дәвалана. Иң күп авыручылар Казан белән Нурлатта. Россиядә бүген 18648 яңа очрак теркәлә. Бу хакта илнең оператив штабы хәбәр итте. Шир йоктыручыларның күбесе Мәскәүдә, монда тәүлек эчендә 5150 кешенең авыруы ачыклана. Санкт-Петербургта 944, күрше Ульяновск өлкәсендә 211, вирус йоктыручылар Самара өлкәсендә 183 кеше. Чувашиядә авыручылар соңгы тәүлектә 58, ә Мари Элда 49 кеше. Коронавирустан өйдә дәваланучы авыруларга дарулар бушлай биреләчәк. Аның тәртибен хәзер Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгында төзиләр. Дарулар белән тәэмин итү өчен республикага федераль бюджеттан 146 миллион сум акча бирелә. Бушлай дарулар табиб күзәтүендә дәваланучылар өчен генә каралган. Әлегә хәл башкачарак. Үз белдеклеге белән коронавирустан дәваланучылар бихисап. Моның нинди нәтиҗәгә китерүен бүген белгечләр аңлатты. Нәрсә ярый, нәрсә ярамый? Илдар Сафиуллин шул хакта. Билемдәге авырту инде бөтен аркалар, аяклар буйлап таралды, температура күтәрелде. Динара берничә көнлек булган хәлләрне шулай искә төшерә. Хәлсезлек буыннарның авыртуы сөйләп аңлата торган түгел ди. Ул коронавируска шикләнеп тест тапшырып карый. Авыру раслана. Хәлсез килеш табибка барасы килми. Төшкән иммунитет белән сәгатьләр буе чират торып, башкаларга шир яктырып йөрүне кулай күрмәдек. Шуңа күрә танышларыбызның киңәше буенча өйдә дәваланып, Аллага шөкер, бу авыруны да җиңеп чыгабыз. Динар кебек өйдә дәваланучылар бездә байтак, һәр кемнең үз сәбәбе. Әлбәттә табибларга барырга кирәк. Бу бит уен эш түгел. Лечусь дома, потому что сейчас очень опасно ходить в больнице. Бара кирәк инде, бармасаң ни? Белеп булмый. Булмый. Табиблар фикеренчә, халык аеруча күз айларында үз белдеге белән дәвалана башлый. Нинди авыру булса да, эшне хастаханәгә барудан я табибны өйгә чакыртудан башларга кушалар. Обычно человек начинает. Гадәттә кемдер үзендәге авыру билгеләрен таныш кешесенеке белән чагыштыра. Охшашлыклар эзли һәм мөстәкыйль рәвештә дарулар эчә башлый. Организмга көчле тәэсир итүче антибиотиклар куллану бигрәк тә куркыныч. Табибтан башка дәвалану аркасында бактерияләр препаратларга ияләшә, аларны җиңә алмый, ә иң башта организм үзе көрәшергә тиеш. Все считают, что антибиотик это от всего. Антибиотик бар нәрсәдән файдалы дип уйлыйлар, ә ул бактерияны генә үтерә. Йоткырган саен антибиотик эчү дөрес түгел. Өлкән яшьтәгеләр гадәттә башка җирләрне дәвалау өчен дә дарулар куллана. Һәм ковид белән бәйле препаратны табибтан сорамыйча эчәләр. Ике дару бергә кушылып, тискәре йогынты барлыкка килә. Дәвалау курсын дөрес башламау нәтиҗәсендә авыру катлаулана гына, бу 80% очракта үлемгә китерә ди табиблар. Ковид белән өйдә авыручыларны бушлай дарулар белән тәэмин итү өчен Татарстанга федераль казнадан 146 миллион сум акча биреләчәк. Препаратлар табиб контроле астында дәваланучыларга гына бүленә. Хәзер аларның ничек биреләчәге хәл ителә. Верификация диагноза новой коронавирусной инфекции. Монда төп мәсьәлә коронавирус диагнозын ачыклау. Ул билгеләнгәннән соң авыруларны яшь төркемнәренә бүлеп, Владимир Путин карары буенча дарулар белән тәэмин итәчәкбез. Даруларны һәр кешегә аерым билгелиләр, кемнәндер күреп кенә кулланырга ярамый. Шуңа да даруханәгә барганда иң баштан диагнозны белү шарт. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Хәзер даруханәләрдә кайбер препаратларны гомумән табып булмый. Килеп чыккан кытлыкны дарулар өчен кертелгән маркировка белән бәйле дип аңлаталар. Исегезгә төшерик, 1 июльдән базага махсус маркировка куеп кертелмәгән даруны сатарга ярамый. Ә соңгы вакытта яңа система үзеклекләр бирә башлаган. Шунлыктан Россия төбәкләре федераль үзәккә бу системаны я бетерүне, я кичектерүне сорап мөрәҗәгать иткән. Бүген Михаил Мишустин махсус карарга кул куя. Хәзер аптекалар яңа база даруларга махсус код билгеләгәнчә ук сата алачак. Иң мөһиме, препарат ул базага кертелгән булсын. Яңа кагыйдәләр 2021 елның 1 июленә кадәр гамәлдә булачак. Моннан тыш халыкны дарулар белән тәэмин итү өчен махсус үзәк булдыралар.
Чтобы поставки необходимых препаратов и медицинских изделий не прерывались, продлим процедуру ускоренной регистрации еще на год, соответственно, до 1 января 2022 года. Надо сделать все, чтобы заболевшие были обеспечены всем необходимым. Важно не ослаблять контроль за ситуацией с коронавирусом в регионах. Түбәнкамының Ақтөбе урамындағы хастаханәгә каршына махсус шаттыр куйганнар. Ул ковид яки пневмония дип шикләнеп, үпкәгә компьютер томографиясе ясатырга килүчеләр өчен. Шунда утырып кешеләр КТ нәтиҗәсен көтә ала. Элек аны ашыгыч ярдәм машинасында көтеп утырганнар. Бу исә техниканы тоткарлаган, шул сәбәпле ашыгыч ярдәм күрсәтүдә кыенлыклар килеп чыккан. Шаттыр кичке 8-дән иртәнге 8-гә кадәр эшли. Нәкъ менә шушы вакыт аралыгында иң күп мөрәҗәгатьләр теркәлгән. Шаттырда җылыткыч һәм урындыклар урнаштырылган, чәй эчәргә мөмкин. Ел башыннан Татарстанда эшсезләр саны 7 тапкырга арткан. Эшсезләрнең иң югары ноктасы быелның август аена туры килә, 80 мең кеше. Бүген 70 мең кеше эшсез. Бу хезмәт яшендәгеләрнең 3,4%. Моның сәбәпләре нидә соң? Һәр 2 эшсез кешегә бер хезмәт урыны булган килеш, ни өчен республикада эшсезлек күрсәткече шундый дәрәҗәдә? Рания Абдрахманова ачыклык кертергә тырышты. Роберт Дәулиев гомер буе машина йөртүче булып эшләгән. Барлык төр категориясе бар, әмма бүген ул башка тармакларда эш эзләргә мәҗбүр. Сыры базардан. Ярый, Аллага шөкер, шушы урын бар әле. Шушында обращаемся. Бердә урын калмагач, алар безгә эш табып бирәләр. Казанның эшчеләр табу мәйданчыгы бу. Җиңү паркы янәшәсендәге әлеге урынга кайберәүләр инде 10 ел йөри. Сварщик, электрик, любой что монда профессионал күп кеше. Пандемия башлану белән эшсезләр саны кискен артса да, бу сыры базарда әллә ни үзгәреш булмады диләр. Ни больше, ни меньше стало. Артмадылар да, кимемәделәр дә. Шикләр ябылганга күрә җирле халык өчен эш күбәйде, чөнки чит илләрдән килүчеләр азрак. Бүген иртән без килгәндә монда 50ләп кеше бар иде. Яңалары килә тора, икенчеләрен машиналарга утыртып эшләргә алып китә торалар. Мәшгульлек үзәкләренә мөрәҗәгать итүчеләр саны соңгы ярты елда 7 тапкырга арткан. Бер өлеше моңарчы теркәлмичә генә эшләп пособие алу өчен чиратка басучылар. Менә Даниэль Иванов эшен 1 марттан соң гына югалткан. Хәзер эшсез буларак бер бала өчен каралган 3000 сумлык пособиене рәсмиләштермәкче. Мне требуется справка. Миңа эшсез калдым дигән белешмә кирәк иде. Балага Путин акчасын алырга җыенабыз. А вы где работали, когда потеряли работу, из-за чего, что говорят? Ну, в связи с коронавирусом. Коронавирус нәтиҗәсендә фирмада сату кимеде, аннары ул гомумән ябылды. Күбесе алар безгә пособие алырга киләләр. Эш бик эс кешене кызыксындырды. Пока безгә 12130 алдылар. Балаларга 3000 алдылар акча. Хәзергә әйтик, Казанның бер Яңа Савин районында гына да 1000-гә якын буш вакансия исәпләнә. Эшсезләр белән чагыштырып караганда, бу һәр 4 кешегә бер хезмәт урыны бар дигән сүз. Нигездә бу эшче һөнәрләр, әйтик, йөк ташучы, җыючы, машина юучы, ишек алдысы берүче. Хәзер республикада эшсезләр саны 70 мең тирәсендә тирбәлә. Бер өлеше эшен пандемия вакытында югалтучылар. Моңа әле эшсез дигән статусны җиңел генә интернет аша алу мөмкинлеген һәм арттырылган пособиеләрне дәстәргә кирәк. В составе безработных при этом мы наблюдали, что эшсезләр составын анализлаганда без күп вакыт эшләмичә торучыларның биржага басуын күрдек. Моннан тыш теркәлмичә эшләүчеләр дә биржага килде. Чагыштырып карасак, биржадагы һәр 3нче кеше генә эшен 1 марттан соң югалткан. Хәзер мәшгульлек үзәкләрендә 44 мең эш урыны тәкъдим ителә. Димәк, 2 эшсезгә бер урын. Әмма алар кызыктырмый. Кемгәдер хезмәт хакы туры килми, кемдер вазифаларын авырсына. Рәсми теркәлмәгән икенче эше булучылар да бар. Осенью наблюдается умеренный уровень. Көзен хезмәт базарында көндәшлек гадәттәгечә иде. Бер эш урынына уртача 5-6 резюме туры килә. Әмма төрле өлкәләрдә күрсәткечләр төрле. Икътисад, күңел ачу чаралар оештыру тармагында эш табу авыррак. Бер эш урынына 10 кеше дәгъва кыла. Эшсезләр өчен Путин акчаларын бирү 1 октябрьдә тәмамланды. Без соңгы бер айда эшсезлекнең кимүен сизергә тиеш идек. Әмма саннар шул килеш калды. Димәк, күпчелекнең биржага эш эзләп түгел, акча алу өчен генә килгән булуы ихтимал. Нәтиҗәдә алар сыры базарга кире кайта. Аның күрәсең, үз кануннары. Эшсез дию ул әле эшләми дигән сүз түгел. Рания Абдрахманова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Казанда өлкән яшьтәге инвалид хатын-кыз үзе яши торган күп фатирлы йортның 1нче катында коляска белән кирип чыгып йөрү өчен янкырма төзеткән. Хәзер идарәче оешма аны сүтүне таләп итә. Янәсе төзелеш турындагы законга каршы килә һәм йортка зыян булуы ихтимал. Янкырма аша йөрү канунга туры килмәгәндә, йорттан инвалид өчен башка чыгу юлы булмау канунга каршы килмиме? Хаклык кем ягында? Бу хакта алдагы репортажда. Вот так я выхожу.
Екатерина Салиева 17 яшеннән бирле коляскада, ул яшәгән йортның керү-чыгу юллары физик мөмкинлеге шикләр өчен җайлаштырылмаган. Өлкән яшьтәге ханым башкалар ярдәменнән башка керә дә чыга да алмый. Төрле оешмаларга мөрәҗәгать итеп файда булмагач, үз фатирлары турында янкырма төзеп, коляска өчен махсус юл төзеткән. Кухня была. Монда безнең ашау бүлмәсе иде. Без менә монда тәрәзәнең аскы өлешен алдык. Башка бернигә дә тимәдек. Бу миңа урамга чыгу өчен бердән-бер юл. Ай саен хастаханәгә барырга кирәк бит. Екатерина подъездагы баскычка менә шундый күтәрелә торган пандус куйдырткан. Тик ул текә, үзе генә менеп төшеп йөри алмый. Екатерина кызы һәм 2 оныгы белән яши. 1 ел элек янкырма төзү өчен кредит алганнар. Тик төзелеш өчен рөхсәтләре юк. Хәзер бу йорт өчен җаваплы идарәче оешма корылманы сүтәргә я законлаштырырга куша. Смысл было обращаться куда-то? Кемгәдер мөрәҗәгать итүдән файда юк иде бит. Без монда фатир сатып алгач, район хакимиятенә мөрәҗәгать иттек. Анда пандус кую өчен шартлар юк дигән җавап килде. Идарәче оешмада бу күренешкә карата үз фикерләре. Бу бит күп фатирлы йорт. Башкалар язмышы турында да уйларга кирәк янәсе. Ей надо было согласовать данную перепланировку. Янкырманы төзи башлаганчы ук рөхсәт алырга кирәк иде. Аңлагыз, алар өстендә бит тагын 4 кат бар. Йортның планын үзгәртеп төзегәндә төп диварга зыян килгән. Без ул йортта яшәүче башка кешеләр өчен дә җаваплы. Янкырманы сүтәргә яки законлаштырырга кирәк. Янкырма проектын килештерү өчен йортта яшәүче кешеләрнең 3тән 2сеннән рөхсәт алырга кирәк. Куатлаулы хәлне ачыклау өчен без Татарстанда кеше хокукларын яклау аппаратына мөрәҗәгать иттек. Бу мәсьәләне бары тик мәхкәмә генә хәл итә ала диләр. Монда торак йортның планын үзгәртү турында сүз бара. Анда кешеләр тормышына һәм гомеренә куркыныч яныймы, юкмы? Иң мөһиме шул. Биредә барлык үзенчәлекләрне күз уңында тотып, бары тик суд кына хокукый карар чыгара ала. Хакыйкать кем ягында булар? Физик мөмкинлеге шикле булган өлкән яшьтәге хатын-кыз кайдан урамга чыгарга тиеш? Моны ачыклау өчен идарәче оешма да Екатерина Салиева да судка мөрәҗәгать итәргә җыена. Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Әгәр сезнең дә безгә җиткерәсе яңалыкларыгыз булса, WhatsApp-ка языгыз номеры 898 74 20 01 01 хәбәрләренә фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәргә мөмкин. Татарстанның мәктәп директоры Төркиядә катерда килеп чыккан һәлакәттә һәлак булган. Бу мәгълүматны бүген Мәгариф министрлыгында расладылар. Данияр Мөхитов берничә көнлек хатыны белән Аланиягә китә. Бүген иртән алар 32 турист белән катерда диңгез экскурсиясенә чыккан. Судны су астындагы кыяга бәрелә һәм әйләнеп каплана. Бу фаҗигадә бердән-бер үлгән кеше Татарстаннан булып чыга. Хәзер Төркиянең генераль консуллыгы һәм хокук саклау органнары кеше үлеменә китергән сәбәпләрне ачыклый. Данияр Мөхитов 8 ел дәвамында Азнакайда физик мөмкинлекләре шикләнгән балалар мәктәбендә эшләгән, аңа 37 яшь була. Фольгалы башлыклар бизнесы янәсе Россиялеләрне роутер һәм каланчалар нурланышыннан коткаралар. Пандемия чорында халыкны алдауның тагын нинди яңа юллары барлыкка килгән? Реальное время сайтынан укыгыз. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруның төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Халыкларны берләштерә торган чара. Ел сайын без катнашабыз, үткәрәбез ул диктантны и үзебезгә инде бик кызык. Быелгы зур этнографик диктантның үзенчәлеге нәрсәдә? Илгешәк күреп шул хакта. Милли музейда урак каникуллар акциясе бара. Кувшины из пластилина. Әлеге чараларда ничек катнашырга була? Чулпан Касымова сөйләр. Секунд эчендә башкарыла торган хезмәтләр халыкның эшен җиңеләйтә. Бүген Рөстәм Миңнеханов Мәскәүдә Герман Греф белән яңа инновацияле хезмәт күрсәтүләр турында фикер алышты. Татарстанда мәктәп 21 проекты да уңышлы алып барыла. Анда яшь IT белгечләрне укыталар. Бүген Мәскәүдә тагын нинди тәҗрибәләр белән танышалар. Тулырак алдагы материалда. Я вот смотрю, она татарская. Ике як арасында мондай җылы аралашулар инде күптәннән күркәм гадәткә әйләнде. Фойеда татарча көй яңгырый. Ул кунакларның да күңеленә хуш килә. Шунда ук Сбербанкның проектларын җентекләп күрсәтәләр. Рөстәм Миңнеханов берләшмәнең заманча эшләнмәләре белән иң беренче булып таныша. Днем он объезжает помещения, которые... Әлеге аппарат көндез бинаның ябык урыннарына кереп дезинфекция уздыра. Төнлә белән ул коридор буенча идәннәрен дә чистарта. Татарстан һәм Сбербанкның уртак проектлары шактый. Бу белем бирү, финанс, хезмәт күрсәтү өлкәсенә карый. Республикада мәктәп 21 проекты да уңышлы эшли. Анда яшь IT белгечләрне укыталар. Куркынычсызлыкка кагылышлы хезмәтләр дә күптәннән сынала. Сбербанк уйлап тапкан бу проект IT паркта кешеләрнең йөзләрен таный ала. Он на самый продвинутый партнер на сегодняшний день среди всех субъектов, потому что многие говорят, вы все-таки еще и за последние наши встречи, спасибо вашей команде, продвинулись.
Татарстанда уңышлы эшләүче тагын бер проект күпләрне кызыктырырлык минем субсидияләрем дип аталучы сервис эшмәкәрләр һәм фермерлар өчен каралган. Бу үз чиратында тиз арада хөкүмәттән субсидия рәсмиләштерү өчен кирәк, хәтта аны онлайнда башкарып була. Мәскәүдән Руслан Кусудинов, Дина Газалиева, Михаил Шураков, Александр Ярашев, Марат Закиров. Яңа гасыр каналы. Интернетсыз тормыш җайсыз бигрәк тә читтән торып эшләүчеләргә аның югары тизлеклесе һәм сыйфатлысы кирәк. Әмма кайбер җирлекләрдә бу проблема. Казанга терәлеп кенә торган Лаеш районында да 200 меңләп шәхси йортта еш кына эзеклекләрдән зарланалар. Аларга ярдәмгә Тателеком компаниясе килә. Азат Камаловның хозурында хәзер 160 канал HD сыйфатта һәм менә дигән итеп күрсәтүче телевидениегә өстәп, югары тизлекле интернет секундына 100 мегабит, кирәксә 250 хәтта 500-гә дә җиткерергә мөмкин. Мондый технологияләрне Усат авылы халкы күптән көткән. Тателеком безгә китерде высококачественное телевидение и зур скорость интернет. Ну, без бик шат. Тателеком компаниясының Джипон заманча технологияларын Усат халкы иң беренчеләрдән булып бәяли. Элеккеге белән хәзерге элемтәне чагыштырсаң, җир белән күк арасы диләр. Сәбәбе оптик сүз чыбыкларда. Алар буйлап һәр йортка сыйфатлы контент килә. Джипон белән бәйле технологиялар видеоконференция элемтә эчендә бик әйбәт. Интернет үзлексез һәм сыйфатлы була. Тизлегенә шәһәрдә яшәүчеләр көнләшерлек. Компания Тателеком сетевой компаниялар сөйләшеп, шушы аларның ут баганаларында шушы линияларны эшлиләр. Тателеком компаниясе әлеге проектын президент Рөстәм Миңнеханов ярдәме Шелтер компаниясе һәм җирлек башлыклары белән тыгыз элемтәдә гамәлгә ашыра. Заманча интернет Лаеш, Биектау, Түбәнкама һәм башка районнарга килеп җиткән инде. Киләсе елга Лаешта абунәчеләр санын тагын 6000-гә арттырырга исәплиләр. Я хочу поблагодарить Лаеш районы башлыгы Илдус Фатих улына рәхмәт. Бу эшне ул башлап йөрде. Хәзердә халыкка тиз арада интернет һәм телевидение хезмәтләрен китереп җиткерү өчен зур көч куя. Киләсе елга Тателеком Шелтер компаниясе белән берлектә Джипон технологияле интернетны Татарстандагы 60 мең йортка сузарга ниятли. Рәмзилә Гафиятуллина, Наталья Мезина, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Татарстанның яшь армиячеләре Россиядә иң яхшы команда дип танылды. Бөтен Россия конкурсының нәтиҗәләре шундый. Анда 60 төбәк катнашкан иде. Безнекеләр иң күп балл җыя. Икенче урында Калуга өлкәсе яшь армиячеләре, өченчедә Ставрополь крайныкы. Исегезгә төшерәбез, Юн армия хәрәкәте 2016 елда оборона министрлыгы тәкъдиме һәм Россия президенты ярдәме белән оешкан иде. Хәрәкәтнең максаты яшьләргә патриотик тәрбия бирү. Ни өчен карга боткасы шулай атала һәм аякчу нәрсә ул? Бүген бөтен дөнья буйлап меңләгән кеше зур этнографик диктант язды. Татарстанда аны беренчеләрдән булып халыклар дуслыгы йортында уздырдылар. Катнашучылар төрле милләтләрнең тарихын, мәдәниятен һәм йолаларын никадәр белүдә ярыша. Бу чарага һәркем кушыла ала. Быел ул онлайн форматта да уздырыла һәм 8 ноябрьгә кадәр бара. Татарстанда яшәүче төрле милләт вәкилләре түгәрәк өстәл артына җыелды. Этнографик диктант язу өчен татар, рус, бурят, удмурт чуашларның бер-берсе турында никадәр күп белүләре сынала. Беренче мәртәбә генә түгел, ел саен без катнашабыз, үткәрәбез ул диктантны. Безнең Татарстанда бик күп милләтләр яши. Шуның өчен безгә аралашу өчен бик яхшы. На самом деле очень важно. Үзеңнең генә түгел, башка милләтләрнең дә мәдәниятен белү кирәк. Без бер илдә яшибез. Диктант тест форматында барлыгы 30 сорау, 20се бөтен җир шары өчен бер төрле булса, 10 сорау һәр төбәк өчен аерым төзелә. Халыклар турында, аларның праздниклары турында инде шундый сораулар да булар, гомумән история турында да була инде, әмма менә бәлки быел менә 75 безнең еллыгыбыз инде дип әйтәбез, бәлки шуңа да багышланган сораулар да булырга мөмкин. Биредә барысы да чын дәрестәге кебек биремнәрне 45 минут вакыт эчендә үтәргә кирәк. Тынлык саклана, телефон кулланырга ярамый. Я бы сказал, вопросы такие житейские, интересные. Бик җиңел түгел. Чөнки сорауларда кирәк белергә бөтен милләтләрне, аларның гореф-гадәтләрне, аларның иҗатын. Зур этнографик диктант халыкара акциясе быел 5-нче тапкыр уза. Шушы вакыт эчендә анда 43 илдән 1 миллион 200 мең кеше катнашкан. Акциянең тамырлары Удмуртиягә барып тоташа. Билгеле сәбәпләр аркасында быел онлайн форматка өстенлек бирәләр. Этнографик диктантка теләге булган һәркем кушыла ала. Моның өчен акциянең рәсми сайтына гына кирергә кирәк. Биремнәрне 8 ноябрьгә кадәр үтәргә мөмкин. Мәсәлән, хәзерге вакытта диктантны 50 меңнән артык кеше яза. Онлайн форматта тестны эшләп бетерү белән аның нәтиҗәсен дә белергә була. Һәр катнашучыга сертификат бирелә. Илгиз Шәкүров, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы.
Бүген Татарстанның Милли музейы Бөтен Россия сәнгать төне акциясына кушылды. Балалар өчендә, олылар өчендә төрле чаралар әзерләнгән. Пандемия сәбәпле быел бөтен интерактив программа көндез үткәрелә. Кичке 6-дан соң онлайн. Атна буе ура каникуллар акциясе дәвам итәчәк анда. Әти-әниләр һәм сыйныф белән дә килергә мөмкин. Каникулларны ничек итеп файдалы үткәрергә кирәклеген Чулпан Касыймова күреп кайтты. Казанның 122-нче мәктәбе 1-нче сыйныф укучылары 1-нче каникулларын музейда үткәрә. Алар бирегә әниләре белән килгән. Балаларны ишектән үк йорт иясе каршы алды. Кызыклы риваятлар аша борынгы кешеләрнең ничек яшәве турында сөйли. Он пришел домовенок и показал, как жили в домах древние люди. Это было и в древности, мы не можем это увидеть в реальности. Сначала то. Мастер-класслар, концерт, уеннар, күргәзмә буенча сәяхәт. Каникул вакытында укучылар һәм мәктәп яны лагерына йөрүче балалар өчен бик күп кызыклы чаралар әзерләнгән. Бүген Милли музей сәнгать төне акциясендә катнаша. Пандемия сәбәпле барлык чаралар көндезгә планлаштырылган. Кичке 6-дан соң онлайн үтәчәк. Лепили сегодня вазы. В первых каникулах я обязательно еще сюда приду. Беләләр нәрсә барын, кайда барын, музейны беләләр, тарихны беләләр, раз Татарстанда торгач татар тарихын белергә тиеш булалар. Тарих белән бергә тылсымлы бала шагыйле 100 адым артка программалар балаларның яшенә карап сайланган. Яңа экспозиция ачылды. Татарстан тарихы борынгы заманнан алып бүгенге көнгә кадәр дигән. Һәм әлеге экспозицияны күрсәтмичә мөмкин түгел, без аңа театральләштерелгән экскурсия әзерләдек. Бу инде төрле кызыклы экспонатларны күбрәк ачыклау. Бүген сәнгать төне программасы Кире фильмын күрсәтү белән тәмамланачак. Милли музейда ура каникуллар акциясе 8 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Чаралар иртәнге 10-нан кичке 4-кә кадәр үткәрелә. Чаралар исемлеге музейның рәсми сайтында урнаштырылган. Шунысы игътибарга лаек. Экскурсия төркеме 25 кешедән артмаска тиеш. Чулпан Касыймова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Якташыбыз Минзәлә егете Данила Новиков ты супер җыр конкурсының финалына чыкты. Федераль каналларның берсендә узучы иҗади ярышта ул тамашачыларның мәхәббәтен Дима Билан башкаруындагы Держи җыры белән яулады. Жюрида соклануын яшерми, әйтик композитор Игорь Крутой Биланнан кимен куймадың дип мактаса, Диана Арбенина гомумән үзен Данилның фанаты дип атый. Данилның язмышы гыйбрәтле, әнисе юл һәлакәтендә үлгәннән соң әтисе малай белән элемтәне үзә, аны хәзер әбисе үстерә. Ага, держи, руку мою держи, что хочешь, скажешь, получишь, держи, ага, держи. Туган йортыбыз Татарстан дип аталган республика этно-мәдәни фестиваленең гала концертын идән чыкмыйча гына карап булачак. Ул халыклар бердәмлеге көнендә безнең каналда турыдан-туры трансляцияләнәчәк. Концерт көндезге 1дә башлана. Концертта республиканың 16 районыннан 43 коллектив һәм башкаручылар чыгыш ясый. Әлеге фестиваль 2012 елдан бирле үткәрелә. Ул Татарстанда яшәүче халыкларның бердәмлеген ныгыту максатын куя. Концерт кичке 10-да кабатлап күрсәтеләчәк. Магнитогорский татарлары тарихы ул ничәнче елларда башланган металлургия гиганты һәм шәһәргә нигез салуда милләттәшләребез ничек катнаша? Бу хакта иртәгә көндезге 12-нче яртыда татарлар тапшыруында карагыз. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән-имин булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым сезнең гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Данил Мастер белән берлектә барлык нечкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнгән уникаль аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның 3D проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә. Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон номеры 260-766. Данил Мастерга һәр клиент кадерле. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы да кабатлана. Арка орта көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юлыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә умыртка баганасын операциясыз роботлар давалый. Бүсер үз урынына кире урнаша. Авырту бетә. Отышлы бәядән доктор Остта давалан. Доктор Ост Израиль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 39 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыштан Бөгелмә Баулы кайда аяз көн 8 градус җылы, төньяк көнчыгыштан Түбән Кама яршалы Алабугадан кояшлы 6 градус, төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида аязучан болытлы һава 5 градус җылы,
Төньяк көнбатышта, Орша Кукмара Балташта, аяз көн, 6 градус җылым. Көньяк көнбатышта, Болгар буе Шүпрәлдә аязучан болытлы һава, җылылык 7 градус. Чистая Нурлатмамады Ширмешәндә явым-төшемнәр көтелми 8 градуска кадәр җылым. Гейзер Макс фильтры каты суны чистарта торган гадәти фильтрларга караганда юшкыннан 6 тапкыр озаграк саклый. Чистартылган суда табигый минераллар һәм файдалы микроэлементлар, кальций, магний, калий саклана. Что, накипело? Да нет. Забудьте о накипи. Гейзер Макс работает в 6 раз дольше обычных фильтров. Наступили холода, но ваш котел не греет? Проблему решит газовый котел Митсуда. Тихий, безопасный, надежный, согреет ваш дом и сделает уютным. Действует рассрочка, а также замена устаревшего газового котла на новый. Котлы Митсуда от официального представителя в Республике Татарстан компании Сервис Плюс. 8 800 201 0707. Митсуда газ мишләренең Татарстандагы рәсми диләре Сервис Плюс компаниясе тавышсыз эшли торган ышанычлы котеллар тәкъдим итә. Куркынычсыз, озак хезмәт итә торган газ мише кирәк булса, 8-800-200-07-07 номерына шалтыратыгыз. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, көндез 5-7 градус җылым. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 765 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 86%. Чыгарылышның спонсоры җаваплылыгы шикләнгән Айрус җәмгыяте Колыбель төзелеш компаниясе. Сезгә кирәксә әйтәм тагын бер, аның исеме Бишек Колыбель. Казандагы телефон номеры 560-39-22. Иске тузган йорт, капка кәкре, түшәме тишек, стена терәүле. Ремонт кирәк бер. Әйттеләр миңа, бар дип оешма, исеме Колыбель. Сезгә кирәксә әйтәм тагын бер, аның исеме Бишек Колыбель.